Жеті жылы қияш астында алтынсыман басулар тынып қалған. Дүнияны қойы тығыз ис қырау тиген бәрәңгі сабағы ис басқан. Көк езі шепшиста, зәңгәр, көк гүмбәзі бик биек. Анда-санда тилгәннәр күренә, тилгәннәр алтынсыман. Дөресрәге крыжовник паренче төсле бәрәңге басуларынан күтәрелгән тығыз һава дулкынында жай белән генә тибрәләләр. Бәрәңге сабағы исе бөтен дөньяны баскан. Сентябрьнең уртасы иде, кешеләр бәрәң казырга чыкканнар. Басуларда инде утта ягып җибәргәннәр. Кызгылт чия, кызгылт сары бәрәңге басу өстеннән затлы хатын-кыз муеныннан язгы җилгә таралган ефәк өрфия шарфик кебек сыек төтен үрмәли. Бәрәңге сабакларыннан аерыласы килмәгәндәй буразналар өстенә ятып шуыша. Кояш нуры җир өстенә сыя алмагандай, тыгызланып бәрәңге басуларын җиргә кыскан. Ул басулардан аның саен теге хикмәтле ис куйрак булып, катлам-катлам булып күтәрелә. Мин әле ул вакытта Галимҗан Ибраһимовның диңгездә хикәясе барлыгын белмим, ләкин күңелемдә шул әсәрдәге бер җөмлә инде туган иде. Яшисе 1000 миллион ел яшисе килә, ләкин моңарчы булган кызганыч тән яшәү белән түгел, башка бер яшәү белән, матур изге бөек яшәү белән яшисе килә.